ЛГБТ хәрәкәтен пропагандалаған өчен жауап тотырга туры киләчәк. Россия Дәүләт Думасында традицион булмаган мөнәсәбәтләр буенча яңа закон кабул итмәкчеләр. Нәрсәләр үзгәрәчәк? Турыдан-туры эфирда Таянның ноктасы тапшыруы студияда Алмаз Афиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, безнең белән элемтәдә әле Ленар Закиров та булачак. Аның белән элемтәгә соңра кирбез. Сезнең каршыгызда темалар бар, әгәр дә фикер белән килешмисез икән, кызыл темәгә басасыз. Килештәге зәңгәр һәм ак нейтралитет билгесе. Шуннан да ЛГБТ хәрәкәте турында аңлатырга кирәктер, бәлки башында нәрсә ул традицион булмаган мөнәсәбәтләр, ир белән ир, хатын белән хатын арасында, аннары инде үзенең җинесләрен үзгәртүчеләр буенча, гомумән соңгы елларда шул Европа, Көнбатыш халкымы белән мондый үзгәрешләр кемгәдер бәлки гадәти булып торды, татар халкы әле моны бары беренче кабул итеп бетерми. Рәхимә ханым, менә закон ни өчен хәзер карала дип уйлыйсыз? Нәрсә этәргән җитәкчеләрне нәкъ менә бу мәсьәләгә игътибар итәргә? Чөнки бүгенге көндә әхлак нормалары түбән төшә башлады. Без күрәбез, балалар ничектер упкынга тәгәриме, моңа менә сәбәпләрен карасаң, сәбәпләре бик күп. Ә инде менә мондый мөнәсәбәтләрне туюга каралган законны мин хуплыйм. Чөнки мондый бер җинестән булган мөнәсәбәтләр, алар бит төрле яктан. Ул җәмгыять ягыннан да, ул инде Коръән ягыннан да, алар тыелган. Шуңа күрә әйтәләр бит, Аллаһ кушканнарны үтәп, тыелганнардан тыелып яшәргә кирәк. Әлбәттә, менә андый кешеләр булган, алар һәм инде бер җинестән булган, гомумән кавым булган, әйеме? Шул кавымны Аллаһ Тәгалә һәлак иткән. Һәм менә шушындый мөнәсәбәтләр минемчә ул булырга тиеш түгел, пропагандалау гомумән тыелырга тиеш, һәм мин бу законны хуплыйм. Монда ачыклык кертергә кирәк, аны тыймыйлар, аны бары тик пропагандалауны тыюга каршы законга мөрәҗәгать итәләр. Монда бары тик ачыкларга кирәктер. Менә бу каян барлыкка килә? Күпләрдә сорау туа. Пропаганда нәтиҗәсендәме, кешенең инде ул туганында, геннарда салынамы? Төрле сәбәпләр булырга мөмкин бит. Нушат, менә сез ничек күзаллыйсыз менә бу хәлне? Балалар андый булып туамы, тормыш өйрәтәме аларны, җәмгыять әзерлиме аларны моңа? Гомумән каян килеп чыга бу күренеш? Моны төрле яклап карарга мөмкин, карарга кирәк. Беренче чиракта бик күп чираклар бала шундый булып торырга, ориентация белән туырга мөмкин. Чөнки әнинең карынында ук баланың ниндидер гормональ авырлыклары, әнинең үзенең гормональ ниндидер кемчелекләре балага тәэсир итәргә мөмкин. Генетически булырга да мөмкин бу нарушениялар. Бу бит шундый ике яклы бер, биологик яктан ул кеше шундый булып туган булса, бала, аның бит яшәү рәвешен сайлавы аның мөстәкыйль рәвештә кабул ителә. Әгәр дә безнең тәрбиябез күрсәткән, менә Рәхимә ханым әйткәнчә, обществода күрсәткән примерларыбыз башка юлны күрсәтсә, бәлки балалар башкарак юлны сайларлар иде, дөресрәк юлны сайларлар иде. Монда кемдер әйтә, Европа шаукымы да бар, Көнбатыш дип менә шикелләр ачылгач башланды бу хәл. Бәлки аңа кадәр әйтмәгәннәр, Илнар, син ничек уйлыйсың? Чыннан да пропаганда һәм шул фильмнар булсынмы, төрледән төрле йогынтымы, һәм кешенең бош миенә кирип утырмый микән бу күренешләр? Алар шуңа күрә үзләрен ничектер инде иркенрәк тота башламый микән? Ничек уйлыйсың? Без моны соңгы елларда, менә бу 90 еллардан соң күбрәк инде тамак кайгысы белән кайгырып, тамак мәсьәләсен кайгыртып, әхлак мәсьәләсен онытылды дип аңлатсак та, миңа калса, менә бу әсәрләрдә игътибар итсәк, әдәбиятта да бу яңалык түгел инде, бу булган. Элек буны яшерү булган. Һәм соңгы елларда менә шул демократик шаукымны әйтегем инде сүз ирге дип әйтмәк, бу ачылган әйбер. Бу яңалык түгел. Һәм моны яшермичә тота башлалар. Әмма демократ шундай әйбер бит ул. Иректә шундай әйбер, әгәр дә кешенең иреге минем ирегемә тия башлый икән, бу инде демократия дигән сүз түгел. Әгәр дә мин улымны җитәкләп барганда, анда ике ират бер-берсен кочаклый икән инде. Әлбәттә алар өчен бу бәлки иректер дә, әмма бу минем ирегемне шикли. Менә без пропаганда сүз алып бардык, нәрсә соң пропаганда? Әлбәттә әлеге закон проекты бит әле сүзе генә чыкты. Мин нәрсә әйтәсем килә, менә беренче көнлек кенә, 2 көнлек ялгышмасам, Россиянең иң көчле теннисчы саналган хатын-кыз, исеме инде билгеле, Дарья Касаткина, яшьләр телендә әйтсәк coming out ясап, үзенең бер туташ белән матурга яшәп ятуын игълан итте. Бер кары яктан караганда бу кешенең шәхси эше бит инде, шәхси тормышы. Моңа сүз дә әйтеп булмый кебек. Икенче яктан Дарья Касаткина, Россиянең иң көчле теннисчысы. Һәм яшьләр әлбәттә моны аны кумир итеп кабул итә. Һәм кара, бала яшәгән кешеләрдә уңышка ирешә икән. Әблекәй уңышка ирешүнең бер сәбәбе шушы дип кабул итәргә мөмкин. Бу чиракта бу пропаганда. Бу яктан кабул иткәндә әлбәттә закон миңа калса кирәк. Әмма икенче яктан безнең кызган баштан депутатлар соңгырда игътибар итсәгез, менә бу вакыйгалар башлангач февральдән соң
Көнбатыш кәкәй без тәти дигән позиция күчтеләр. Менә аларда булган әйбер бездә булмасын, принципиально. Менә шул кызган баштан бу закон кабул ителсә, ул әлбәттә тискәри нәтиҗәсе дә булыр. Монда бит төрле яклап карарга мөмкин. Шул Касаткина мәсьәләсендә дә аны бит сорадылар, ни өчен әйткән аны дип. Аны бит әйткән, мин үземдә инде моны тыйып тора алмадым. Кайчан әле мин бикләнеп яшәргә тиеш, ни өчен мин үземнең гомеремдә менә моны яшереп һәм кешегә әйтмичә яшәргә дип. Монда шул төрле фикер бар. Уланы әйтеп кемгә юк? Үзенә җиңелрәк дип аңлата ул. Безнең менә медицина хезмәткәренең фикере бар әлеге мәсьәләгә карата, эндокринолог Ринат Галимов аны тыңлый, аннан иттерәбез. В современной медицине, в клинической медицине, в практике встречаются такие случаи, когда из-за генетических нарушений рождается ребенок с двумя половыми признаками. Такие случаи называются истинный гермафродизм, и такие дети, они находятся под особым наблюдением, и по достижению 15-летнего возраста они должны быть прооперированы или произведена хирургическая медицинская коррекция. Некоторые люди себя причисляют к так называемому движению геев, проповедуют свободную любовь, и в данной ситуации следует рассматривать половую распущенность и извращение как чисто психические отклонения у таких людей. Этим людям, конечно, нужна психиатрическая помощь, помощь психологов, но к гермафродитизму это не имеет никакого отношения. Менә шундыйрак фикерләр, димәк, монда төрлечә карарга була. Кемдер инде генерал салынган ди, кемдер ничектер тәэсир пропаганда нәтиҗәсендә моңа килгән ди. Алина, ничек уйлыйсыз, бу авыру була аламы? Менә авыру дип, ул кешегә, мәсәлән, инде андый кешеләргә авыру итеп карарга кирәкме гомумән бу җәмгыятьтә? Хәзерге көндә барлык исследованиягә таянып без әйтә алабыз, бу феномен патология түгел, бу норманың бер варианты дияргә тиешбез. Чөнки исследование булганнар шунарга күрсәтә инде. Шуңа күрә әйтмибез без, что бу патология окончательная, вот это вариант нормы. Диргә тиешбез без. Димәк, нәрсә дигән нәтиҗә чыгарырга була? Монда балада авыру дип әйтергә мөмкин түгел моны, мәсәлән, балаларда. Юк, авыру дип. Ул аның ничектер барыбер шул тышкы тәэсирдән генә кабул ителгәнме? Юк, бу тышкы тәэсир генә түгел. Монда барлык комплексный факторлар, причиналар, сәбәпләре бик күп моның. Һәм аны шул пропаганда көчәйтергә мөмкиндер. Айдар, дин күзлегеннән караганда, гомумән дөнья күләм дәрәҗәдә караганда, монда бит инде төрле илләрдә төрле мөнәсәбәт бар. Мәсәлән, төрле караш дип әйтик, төрле милләтләрдә хәтта, мәсәлән, мин уйлыйм, шул ук татарлар башка төрлерәк карый, әлеге күренешләргә дип, башка милләт вәкилләренә караганда. Син ничек уйлыйсың, гомумән дөнья күләмендә менә безнең аерым республика булсын, һәм гомумән башка ниндер милли анда юнәлешләр, дини юнәлешләр күренешендә менә соңгы елларда ниндирәк күренеш күзәтелә? Ну, менә чыннан да бу тематика бик шундый, ничек дип әйтергә, четерекле, һәм инде әйтергә кирәк, монда менә безнең үзебезнең халкыбызда булган традициялар бик зур йогынты ясыйлар. Чөнки хәзерге вакытта без бит инде менә бу глобальлашу чоры дип әйтергә кирәк, әйме. Төрле фикерләр керә, төрле агымнар, һәм инде менә традицион җәмгыять, менә монда әйтелгәнчә, әгәр дә татар традицион җәмгыятен алсак, әйме, ул инде әлбәттә менә шушы төрле менә шу традицион булмаган әйберләргә ул каршы тора һәм әлбәттә саклап тора. Ни өчен? Чөнки менә бер мисал итеп китерергә була, ишүчелек, ягъни менә элек ишүчелекне татар җәмгыятендә күз алдына китерергә буламы? Ишүчелекне хәзерге көндәге кебек юк. Чөнки җәмгыятьчелектә, татар җәмгыятьчелегендә ул бик каты, ягъни киртә булган инде. Андый берне күз алдына китереп булмаган. Һәм хәзерге вакытта да менә тәрбиянең йогынтысы ул әлбәттә бик зур.
һәм инде монда менә дини тәрбия шулай ук бик мөһим, чөнки диндә, ислам динендә генә түгел, әгәр дә менә без Ибрахим, ягъни русча әйткәндә авраамический религия дип әйтәләр бит инде русча, аларны алсак, анда да ул әйбер, менә шушы менә традицион булмаган шушы мөнәсәбәтләр, алар фәхшлек булып чикланалар. Ягъни Ибрахим авраамический диннәрдә генә түгел, башка диннәрдә дә, ул әгәр дә карасак, менә мин башка диннәрнең тарихын укытам студентларга, һәм инде анда да ул әйбер бик теге фәхшлек норма булып каралмый. Гаилә кыйммәтләре дә бик мөһим бит әле менә монда гаилә ягыннан. Ләкин менә син әйткән кыйммәтләргә бит әле хәзер соңгы арада шул ук гаджетлардан TikTok күренешләре, мәсәлән, анда башка төрле социаль шелтәрләрнең йогынтысы бик зур, бигрәк тә балаларга. Ахыр менә шул уңайдан нык тәэсир итәме менә буларда? Чөнки аерым ниндидер хәрәкәтләр бар, аерым төркемнәр бар. Нәкъ менә балаларны шуңа җәлеп итү буенча менә моның белән көрәшергә. Шыңапты менә сәйтеп кеттегез инде шул интернет турында, шыңапты менә шул TikTok турында да әйтсәк, анда бик күп балалар утыралар инде. Күбесе бала утыра, шул теге кыска гына видеоларны карыйлар һәм шул платформада бар кешеләр менә шул теге ике ират кеше, ике хатын-кыз, алар бергәләшеп яшиләр, бергәләшеп тормышны алып баралар һәм шуның турында ла кешегә күрсәтәләр. Һәм менә шул кичкенә балалар шуны күрәләр, уйлыйлар, менә алар шундый популяр, аларның теге матур тормышларын күрәләр, ничек алардан да жау итәләр, рәхәтләнеп итеп шул. Һәм уйлыйлар, менә мин дә шундый булсам, минем дә шулай була. Әмма ләкин кызганычка каршы ул менә үзе бер пропагандага әйләнергә может. Чөнки менә бала әле аңлап бетерми тормышны, ул уйлый менә шундый тормыш дөрес дип. Шуңа күрә менә ул дөрес традицияларны ул менә ничек әйттек инде, ул безнең менә диндә дә язылган, менә безнең исламда да андай әйберләр чынлап та юк. Һәм менә без үзебез дә татар халкы булып, тырышырга тиешбез менә үзебезнең шундый традицияларны теге матур итеп безнең кичкенә балаларга, безнең үсеп килгән балаларга буыннан күчерергә мөһим. Менә киләчәктә бу юнәлешкә карата мөнәсәбәт нинди булачак? Бу хакта рекламадан сөйләшәбез. Татарстан Яңа ғасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыруы, турыдан туры эфирда эшлибез. Россия Дәүләт Думасы яңа закон кабул итмәкче. Тәкъдим иткәннәр менә бу ЛГБТ хәрәкәте, традицион булмаган мөнәсәбәтләрне һәм безнең белән элемтәдә Ленар Закиров. Ленар, сәламлибез сине. Менә бу мәсьәләгә төрле яклап карарга була бит. Кемдер әйтә, шул ук бездә андый күренеш элек юк иде, чит илдән кергән ул дип. Хәзер менә инде чит илләр ачылгач, нәкъ менә әлеге хәрәкәтне күзәтә башладылар. Гомумән, чит илләр белән чагыштырырга кирәкме? Әлеге күренеш безгә чыннан да аннан кирдеме? Һәм хәзер шикләр ачылгач һәм кеше хәрәкәт итә, күзәтә, моны күрә башлагач, мондый юнәлешләр бездә дә киң таралыш алдымы? Ничек уйлыйсың? Біріншіден қайырлы кеш Алмаз, қайырлы кеш студия. Біріншіден шуны ассызыкларга керек, әлеге закон проекты тирәсендәге шау-шуны біраз күзәтеп алдым. Біріншіден бу закон проекты кем белән кем йокларга тиеш дигән сорау куймый. Бу ягъни нәкъ менә пропагандалауга юнәлтелгән. Минемчә бу безнең җәмгыятьтә булган нәрсә, һәм ул бездә дә бар, көнбатыш булсын, ул безнең җәмгыять булсын, ул булган һәм бар, ул мәсәлән әдәбиятта да булган, ул үзенә күрә бер күренеш. Ансыз берничек тә яшәп булмый. Дөрес, минемчә бу безнең җәмгыятьтә ул кадәр көн кадагындагы мәсьәлә дип әйтә алмыйм. Мәсәлән, бездә парадлар үткәрелми, ачыктан-ачык телевизордан, матбугаттанмы, менә ЛГБТ акымына кушылыгыз дигән сөйләм салу күрелми. Ягъни шыпырт кына, тыныч кына алар үзләренчә яшиләр шул хәрәкәт вәкилләре, теге традицион җәмгыять үзенә яши, ягъни бер-берсенә комачау итмичә генә яшиләр дип уйлыйм. Шуңа күрә бу шан кагарлык ул кадәр дәрәҗәгә күтәрелгән мәсьәлә дип уйламыйм моны. Ләкин шул ук вакытта аны пропагандалау эше башлана. Мәсәлән, шул ук Дарья Касаткина мисалында, монда инде спортчылар аеруча игътибар үзәгендә, мәсәлән, шул шоу-бизнес вәкилләре әлеге юнәлешкә бара. Һәм шул уңайдан, Илнар, ничек уйлыйсың син? Нәкъ менә пропагандалау юнәлешендә әгәр дә актив рәвештә хәзер калганнар кушылып китә икән, син әйткәнчә, күпләр моны нормаль күренеш дип, менә ул уңышка ирешкәндә, мин дә дип саныйм икән. Ленар әйткән сүзләрдән соң, менә артмасмы мондый күренеш? Хәзер әйе тыныч булды, ләкин бер ортлы менә шылбыр кебек алып китмәсме бу киләчәктә? Барысы да бездә бит начар законнар язылмый инде. Бездә ул законнарның үтәлеше ничек үтәлә? Менә мин күз алдыма китерә алмыйм бу законның ничек үтәләсен. Әйтик. Бу китереп чыгарылмасмы дошман эзләү. Хәтерләйбез, бер-ике ай элек кенә федераль каналда иң рейтинг тапшырылган берсендә
мәгълүм вакыйгалар башланганчы, бөтен түрәләр күтәреп биргән бер шоуменны бик танылган бер журналист Зәңгәр дип игълан итте. Кем икәнен беләбез? Израильдә әбисе яшендәге хатыны белән яшәп ята, шулай бит. Һәм шуннан соң бу кеше дошманга әверелде. Моңа бу бит яңалык түгел иде. Моңа хәзер билгеле иде аның кем икәне, һәм аның тирәсендәге кешеләрне кем булуы билгеле иде. Һәм менә шу яңа закон алай-болай әлбәттә ул проект кына, кайчан керәсе билгеле түгел. Менә шуннан соң дошман эзләүгә кайтып калмасмы? Мин менә шул мәсьәлә Бартик әйе шуны шулай бер шей. Сорау куясым килә. Менә сез миңа Сез әйтегез. Зәңгәргә басмадыгыз. Һәм басырга да кирәк. Мин монда сорау куясым килә. Аллаһ Тәгалә Адәм белән Хаваны, ир белән хатынны ни өчен яраткан? Нәсел җибен дәвам итер өчен, әйеме? Тормыш сүнмәсен. Әмма монда бер җинесле кешеләр арасындагы мөнәсәбәт нәрсәгә китерә? Ул ниндидер җинси теләкне генә канәгатьләндерер өченме? Моның киләчәге бармы? Киләчәге булмаган әйбер нәрсәгә кирәк ул. Шуңа күрә мин моны гомумән тайпылыш дип саныйм. Һәм әлбәттә мондый күренеш булырга тиеш түгел, пропаганда турында сүз дә бар. Бу күренеш турында гафу итегез, бу күренеш турында сөйләгәнез, бу гомумән менә бу законның эшләнеше мин куркам. Кешеләрдән үч алып, кемнедер урынына утырту, кемнәндер катылуга барып чыкмасын дип кенә шуны әйтмәкче булам. Әлбәттә мин дә кичкенәдән кызларның чәчен тартып, 8 мартка открытка бүләк итеп, 13-4 яшьтә клубка чыгып, кем күп кызат дип ярышып үскән егет. Сез миңа күренеш турында сөйләмәгез. Мин монда сөйләмә шул пропаганда, куркыныч әйбергә әйләнмәсен. Менә бу заман аша укымына, менә әйтәм бит, менә Көнбатыштагы шулай эшли, без андый түгел. Без һәр үзгәрәбез дип, менә шулай шаукымга йөреп, дөбер шатыр, белгечләр белән, социологлар белән, табиблар белән киңәшләшмичә, кызган баштан халыкның игътибарын җәлеп итәм дип кабул ителгән һәм зыянкатькә зурак зыян сала торган законга әверелмәсен дип. Әйе, бу чит илдән түгел, чит факторлардан, ошат ничек уйлыйсыз, әгәр дә менә шул балаларга, әгәр дә кече яшьтән телефоннар аша булсынмы ул, инде ниндидер йогынтылар ашамы, чит илләрме, әгәр дә менә төрле яклап фильмнар аша булса да, төрле яклап әгәр дә йогынты бара икән, аның психикасына дип әйтик инде, әле булай да формалашмаган, аңа бу нормаль күренеш итеп кабул ителә икән, мондый очраклар тиздән киләчәктә артмасмы, ничек уйлыйсыз? Алар артып кына түгел, алар бүгенге көндә күп. Бүгенге көндә балаларның бик кыен чираклар күренә. Статистика буенча карасак, мин даже үземнең практик статистикасында әйтсәм дә, аларга полный доступ. Бала кайчан тели, кай вакытта тели, ничек тели, шулай карый. Күп вакытта шулай без присмотра. И аларның психологический, какие-то даже уже неврологические отклонения есть. Менә шушы сәбәпләр аркасында. Бу әйбәт күренеш түгел. Димәк, безнең киләчәгебез нинди кулда, киләчәгебез ничек була, шуннан тора без балаларга нинди тәэсир ясыйбыз. Аннары балалар менә сез без әйтеп киттек, бу кумир шулай эшләгән. Мода дигән әйбер тоже читкә куймыйбыз, әйме, балалар. Алай да була икән яшәп. Балага ниндидер сеңдерелә. Баланың 12-14 яшькә хәтле, әле бу иң теге ранний срок дип әйтсәк инде, әйме, фикерләү, үз фикерен, ни өчен мин шулай яшим, нәрсә мин әле телим дигән теләге шул яшьләргә генә җитешә башлый. Бу баланы, Алина, ничек уйлыйсыз, авыру дип карарга кирәкме, аны ничек дәваларга кирәкме кече яшьтән үк инде? Әгәр дә нәрсәләр сизелә башлый икән, гомумән монда нәрсә, кем эшләргә тиеш? Ул психологлар эшләргә тиеш моның белән, табиблармы? Нәрсә, ничек аңларга моны гомумән? Әлбәттә, мондый поведениегә кирәк карарга, баланың яшьтән үк күренсә, ул менә ничектер тартыла икән, башка якка, например, киенү буенча, ни буенча, әлбәттә, моны бала белән эшләргә кирәк, сорарга кирәк, ничек ул монарга килде. Ул туыштан булса, ул инде менә яшь чактан ук күренә башлый. Шуңа күрә моны без әйтә алмыйбыз, норманың шул бер варианты инде ул. Авыру дип әйтергә моны бик бу зур әйтәбез инде, авыру дип. Ләкин аны бит инде нигезендә үк битерсәң яхшырактыр, әгәр дә башланган чорда ничектер күреп алып, алга таба китмәсен. Һәм монда гаилә кыйммәтләренең роле ничегрәк икән, Айдар? Менә әгәр дә инде тәртипле гаиләдә дип әйтик, традицион кыйммәтләрне үстерүче гаиләләрдә үсә икән бала, шул ук менә кызларның чәченнән тартып дип әйтик инде анда, мәсәлән, шул спорт белән шөгыльләнеп, андый бала шул ук пропаганда нәтиҗәсендә үзгәрә аламы синеңчә, юкмы? Монда менә әйтелгәнчә,
туганда бала, мәсәлән, әйме, ул инде бәлки ниндидер ниләре теге патологиялары, предрасположенность дип әйтәләр бит инде, бәлки алары да бардыр, әйме, теге алдан ук күренә башлый торган. Ләкин җәмгыять монда һичшиксез үзенең менә шушы ролен ул башкара инде. Ни өчен? Чөнки менә бар бит теге наркомания дигән әйберләр, әйме, һәм башка дигән башка нәрсәләр. Аларны бит инде менә бер яктан теге әгәр дә матур иттереп күрсәтмәсәң, аларны теге пропагандаламасаң, әйме, аңарга аның зыянын күрсәтсәң, аның менә шушы нәтиҗәләрен күрсәтсәң, әлбәттә менә бу традицион булмаган әйбер, аның җәмгыятькә булган зыяны ул һичшиксез ул күренеп тора. Ул әгәр дә тарихка да мөрәҗәгать итсәк, ул күренеп тора. Ул әле генә барлыкка килгән әйбер түгел. Ул менә даже хайваннарда әйтегәйме, ул популяцияны юкка чыгара торган әйбер. Шуңа күрә Кешеләрдә дә шул гаилә тормау, бит әле киләчәктә буын калдырмау дигән дә сүз. Аннары без закон турында сөйләштек, тагын менә Ленар сиңа мөрәҗәгать итәбез. Законны әгәр дә бездә бит инде шулай тыеп узу юллары да бар. Аннары мәсәлән тыелган җимеш татлы дип әйтәләр. Киресенчә менә этәрмәсме бу инде андый хәрәкәтләре һәм гомумән әгәр дә җитди тыю була икән, анда җитди мәсәлән шул ук инде җинаятькә тарту һәм гомумән әгәр дә бер андый ниндер пропаганда юнәлешендә җитди адым ясауга да инде син җаваплыкка тартыласың икән, ул очракта пропаганда кимемәсме синеңчә? Менә мин дә шуны әйтәсе идем, ул пропаганда булсынмы, булмасынмы, барыр яшьләр арасындагы әйбер ул шылбыр шикелле тарала. Бер яшь кеше күрә икән, башкасына күчә. Ул мәсәлән пропаганда булмаса, кайбер әйберләр ул күренмәскә дә һәм киң таралмаска да мөмкин. Менә кырыслау методлары турында никадәр күбрәк сөйләшсәк, минемчә ул киресенчә пропагандага әйләнә. Шуңа күрә монда акыл белән эш итәргә кирәк һәм нидер бер кырыслык булырга тиеш түгел. Ул менә пружина шикелле. Пружинаны ни дәрәҗәдә ныграк кыссаң, ул шул кадәр киеренкелек белән кире тартылачак һәм бик куркыныч нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Шуңа күрә әйтәм, монда закон чыгарганда да, башка төрле методлар уйлаганда да барыбер нечкәрәк методларда эш итәргә кирәк. Мәктәпләрдә сөйләшә алып барыламы, Рәхимә ханым? Аның буенча нидер эшләр алып барыламы? Бер җенестән булган мөнәсәбәтләр. Менә шул Әлбәттә, мәсәлән, үзебезнең мәктәп буенча әйтә алам, елына 2 тапкыр безнең менә бу җинси мөнәсәбәтләргә кагылышлы, ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләргә кагылышлы темаларга класс сәгатьләре үткәрә. Әлбәттә, монда кызлар белән аерым, малайлар белән аерым, чөнки кай вакытта бергә узырга кирәк, киресенчә бу чакта. Бу чакта киресенчә бергә узырга кирәктер бәлки. Бергә булмый, чөнки бик шундый сораулар була. Кызларның, мәсәлән, булачак әни буларак ниндидер сораулар була. Кай вакытта ул сорауларны алар әти-әнисенә бирә алмый. Инде чит кешегә алар аны сорауны җиңел бирә һәм инде үзләренә кирәкле җавапны таба ала. Инде менә бер җенестән булган мөнәсәбәтләр турында ул инде бик деликат тема дип атыйбыз. Без әле андыйга тукталганык юк. Ләкин менә искә төшерегез әле. Элек менә мин үземдә андыйны белмәгәндә, мәсәлән, кызлар кочаклашып үбешкәндә безгә игътибар да итмидер игә, егетләр ничектер дусларча урамнан җырлап, шундый мөнәсәбәтләрен күрсәткәндә, аннан соң менә бу тема күтәрелә башлагач, ничектер инде шулай әйтеп куярга да мөмкиннәр. Һәм үзләре дә әле аптырарга мөмкин. Мондый хәл булмасын өчен Таһир нәрсә эшләргә кирәк киләчәктә? Нәрсәләр, ниндирәк адымнар? Пропаганда тыюгына ул проблеманы хәл итәргә ярдәм итми. Гомумән, ниндир сөйләшүдә әле үзенең эффективлыгын күрсәтмәскә. Нәрсә эшләргә? Без менә баланы кашырып, ия утыртып кына без аны тоталмыйбыз. Ул бала барыбер бездә яши социумда, ул теге төрле шәһәрләргә бара, кешеләрне күрә, аралаша, ул барысында күрә, әмма ләкин менә ул кичкенә вакыттан шул традиционный әйберләрне күрсәтә, теге үзенең әти-әнине ничек алар матур итеп, бер-берсен яратып, сөйләшеп яшиләр, теге ничек алар менә барысы бергәләшеп, менә корбаннарны җыелышып авылда, әбинең хәлләрен белешеп, әби-бабайларның хәлләрен белешеп, шулай бергәләшеп, семейный ценностьлар, менә шундый гаилә кыйммәтләрен гаилә корырга кирәк дигән сорауга бала сорауга җавап табарга тиеш, әйме? Безнең тапшыру төгәлләнә, вакыты без турыдан-туры эфирда эшлибез. Нуршат, менә бу традицион булмаган мөнәсәбәтләрне пропагандаламаудан менә нәрсә таян тасылып тора икән? Бу сорауга ничектер төрле яклап килергә мөмкин. Пропагандаламау, гаиләдәге тәрбия, безнең социум белән гаилә берлектә эшлибез икән, шул вакытта
пропаганда да килеп чыкмас, балаларыбыз да дөрес тәрбияләнер, алар башкача. Ничек хәл итәргә Илнар бу мәсьәләне? Мен калса, мен менә шул җип әйткәндә шул гаилә белән эшләргә кирәк дим, чөнки закон белән генә булмавычагын без күреп торабыз. Беренчедән без искә алмадык. Аңа охшаш закон бит 2013 елда кабул ителде. Балык булмаганнар арасында традицион булмаган җинси мөнәсәбәтләрне пропаганда тыю турында. Ситуация үзгәрде, мин белмим, бәлки белгечләр әйтәдер. Шул наркотикларны тыю турында да күпме законнар бар. Ситуация аңа карап кына үзгәрми. Без үзебез яшибез. Балалар шуны карап үсә, барысы да миңа калса гаиләдә машина. Әлбәттә бөтен әйберне гаиләгә йөрергә дә кирәкми, чөнки бу законны уйлап чыгаручылар әйтә, biz гаилә кыйммәтләрен сакларга тырышабыз. Гаилә кыйммәтләрен сакларга тырышабыз. Гаиләләргә күбрәк ярдәм күрсәтергә кирәк. Штраф салу яки куркыту иң җиңел юлы. Закон кирәктер, әмма аның белән генә булмый. Тормышта да һәркем үз юлын үзе сайлый, ләкин менә бу чит илдән кергәндер кыйммәтләр, уна һәркем үз гаилә кыйммәтләрен үстерсен дигән теләктә саубулашабыз. Исәнлектә күрешергә ясын.